Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Бүгін біз, иншалла, халықны яқшырту дұғаларын үйренербіз. Біздің диніміз тышқы яқтан түгіл, ішкі яқтан да, рухи яқтан да камилләшірге шақыра. Аллах Тағала біздің тышқы қияфетімізге, сүретімізге түгіл, біздің қалбімізге һәм біздің ғамәлләребезгә ихтибар итә. Шуңа күрә һәр мусульман үзенең ішкі дөньясын, қалбын камилләштерергә омтылырга тиешле. Сөйкеле Расулыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям үзенең күп кенә хадисләрендә безне халыкны яхшыртырга чакыра һәм матур дұғалар кылырга өнди. Шундый дұғаларның берсе түбәндәгедән гыйбарәт. Мусульман кеше көзгегә караганда булай дип дуа кылырга тиешле. Аллаһумма анта хассанта халқи фахассин хулуқи. Ягъни, я Раббым, син минем тышкы сүрәтемне күркәм кылган кебек, ішкі дөньямны, калбымны да күркәм кыл, халкымны да күркәм кыл. Әйдәгез шушы дуганы кабатлыйк. Аллаһумма анта хассанта халқи фахассин хулуқи. Я Раббым, минем тышкы сүрәтемне күркәм кылган кебек, халкымны да күркәм кыл. Без төрле кешеләр белән аралашканда, төрле эшләр башкарганда, кемдер үзенең сүзләре белән яки гамәлләре белән безнең ачуыбызны чыгарырга мөмкин. Шундый вакытта ачуны йотып калу, ачуны тышка чыгармау бик мөһим. Чөнки без ачуыбызны чыгарып, үзебезгә генә түгел, башкаларга да зыян китергә мөмкин. Расулыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям ачу килгәндә түбәндәге сүзләрне әйтергә киңәш итә. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Ягъни, я Раббым, мин шайтанның зарарыннан сиңа сыгынам, синең ярдәмеңә сыгынам дип дуа кылырга өйрәткән. Әйдәгез бу сүзләрне кабатлыйк. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Аллаһым, мин синең ярдәмеңә шайтанның зарарыннан сыгынам. Мөмкинлек булганда ачу чыккан вакытта тахарат алып 2 рикагат намаз укырга киңәш ителә. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям саранлыктан, гаҗизлектән, куркаклыктан сакланырга безне өйрәтә. Һәм шушы тискәре сыйфатлардан сакланыр өчен түбәндәге дуа уку киңәш ителә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям булай дип дуа кылган. Аллаһумма инни аузу бика минал хамми вал хазани ва минал аджзи вал касали ва минал джубни вал бухли. Ягъни, я Раббым, мин синең ярдәмеңә борчудан, кайгыдан, гаҗизлектән һәм ялкаулыктан, шулай ук куркаклыктан һәм саранлыктан сыгынам. Әйдәгез шушы дуганы тагын бер тапкыр кабатлыйк. Аллаһумма инни аузу бика минал хамми вал хазани ва минал гаҗзи вал касали ва минал джубни вал бухли. Ягъни, я Раббым, мин синең ярдәмеңә кайгыдан, борчудан, гаҗизлектән, саранлыктан, ялкаулыктан һәм куркаклыктан сыгынам. Аллаһ Тәгалә барыбызга да шушы дугаларны кулланып, даими рәвештә Аллаһка мөрәҗәгать итеп, үзебезнең калбләребезне пакларга, халкыбызны яхшыртырга насип итсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.